Безнең мәктәпкә керәсе килә, татар телен белми, мәсәлән, бала һәм гаиләдә гомумән татар теле буенча алар сөйләшмиләр. Ләкин керәселәре килә. Без аларга инде без аларны мәктәпкә ала алмаячакбыз. Бала белән үтәчәк әңгәмә, турыдан-туры баланың укытуга мөнәсәбәте, укый аламы гомумән, нинди дәрәҗәдә, һәм икенчесе без гаилә белән үткәрәчәкбез тоже сөйләшү, гаилә белән әңгәмә, ягъни гаиләнең принциплары безнең принципларга каршы килмәгән чакта гына без бу гаиләне кабул итә алачакбыз үзебезнең мәктәпкә. Хосусый мәктәпнең ачыну кыенлыклары бар. Һәм алар күбрәк канун, законга бәйле рәвештә бара, чөнки лицензия һәм аккредитация дигән әйберләр бар. Алга таба без тулаем башлангыч мәктәп ачкан чакта инде бу эшне дә башлап җибәрәчәкбез Алла бирсә, һәм бу инде чын мәгънәсендә хосусый бөтен дәүләтнең кануннарына буйсынган хосусый мәктәп булыр дип ышанып калабыз иншаллах. Минемчә, алга таба хосусый мәктәпләр үсәчәк. Мин белүемчә, быел Әлмәттә һәм Алабуга шәһәрендә дини-әхлакый 2 мәктәп ачылды. Һәм алар да минемчә бу эшнең кирәклеген шулай ук дәлилли.